Хәерле кич. Рәсәйнең сәламәтлек саклау министрлыгы сүзләренчә, илебездә 5 миллионнан артык кеше психикасында тайпылышлардан интегә. Йокысызлык, төшенкелек, таркаулык ише халәтләр күбебезгә таныш дип уйлыйм. Мондый вазгыятьнең төп сәбәбе булып ялгызлык тора дип саный галимнәр. Еллар буе өй белән эш арасында йөреп, кичләрен телевизор карап йоклап китеп, йомылып яшәүчеләргә беренче чиратта уйланырга кирәк дип кисәтәләр. Чөнки илдә ялгызлар саны арта. Безне алда ялгызлар чоры көтәме? Ялгызлык чыннан да шул дәрәҗәдә куркынычмы? Студиябез кунаклары белән шул хакта сөйләшербез. Хәерле кич, хөрмәтле кунаклар, тапшыру дәвамында сез үз фикерегезне төймәләргә басып та җиткерә аласыз. Зәңгәр килешү, кызыл килешмәү билгесе. Дәүләт Думасында ялгызлар агентлыгы оештыру инициативасы белән чыктылар. Әлеге инициатива, Руфия ханым, сезнеңчә тормышка ашырырлыкмы һәм ул кирәкме? Андай агентлык сезнеңчә? Беренчедән сүземне читтәнрәк башлыйсым килә, әйме күзәтүләремнән чыгып. Миңа калса, бүген җәмгыятьтә кеше яратмаучы дигән диагноз барлыкка килде. Һәм менә ялгызлыкның бөтен проблемалары шунда түгел микән дип уйлыйм. Һәм иң кызганычы, бу диагноз бүген балалардан башлап өлкәннәргә кадәр күзәтелә. Менә һәр кеше күршесеннән башлап эшендәге хезмәттәшендә дә аны чагыла ул, әйме. Без тиз генә өйгә кайтып бикләнергә тырышабыз. Балалар исә телефонга тизрәк текәлергә тырыша, әйме. Һәм чынлап та ни өчендер без кеше яратмый башладык. Менә чыннан да сезнең белән килешәм. Элек безне кеше сөймәс бәндә булып үсмә дип үстерәләр иде. Ә хәзер киресенчә ябылалар үзләренә, әйме? Ябылалар. Һәм моның мин инде күп уйлаганым бар, әйме, факторлары төрле инде аның. Менә шушы социаль челтәрләр, интернет, мәгълүмат күп инде. Арабыз, туябыз, ягъни кеше ялгыз калырга тели, омтыла инде. Ләкин менә бу әйберләр нәтиҗәдә азагы начар була дип әйтер идем мин аның. Чөнки ялгызлык, менә тапшыру дәвамында тагын сөйләшербез инде, әйме. Ялгызлыктан да куркынычрак әйбер юк дип уйлыйм. Гәрчә минем өчен шулай, мин ялгыз, мәсәлән, чәй дә эчә алмыйм. Мин көтеп торам, яки балаларымның кайткан, яки иремнең, менә мин, мәсәлән, ялгызлык минем өчен зур бер фаҗига. Ләкин кем өчендер ул комфорт булырга мөмкин. Без монда, миңа калса, бераз гына бергә кушыбрак сөйлибез. Чөнки ялгыз яшәү, гомумән, ялгыз гомер итү белән ничектер менә үзең генә калырга тырышу, ул үзеңнең шәхси чикләреңне кире үз урынына кайтару теләге. Шәхсән миңа гел әйтеп тора, әни, мәсәлән, кеше сөймәгән кеше шикелле дип инде, менә нишләп кеше сөймәгән кеше шикелле генә йөреп торасың дип. Мин өйдәгеләр белән хәтта бер 3 көн тыныч кына бөтенләй сөйләшмичә йөри алам. Менә үз дөньямда, ничектер менә үз эш урынымда, менә шундый халәттә. Һәм ул минем өчен комфорт. Ләкин мин бит ялгыз кеше түгел. Гаилә бар, балалар бар, кем әйтмешли. Бу бит инде бер төрле тынычлыкка омтылыш кына бу очракта. Әлбәттә. Үзеңнең чикләреңне булдыру ул кирәк. Шәхси үзеңнең территорияң булырга тиеш диләр. Хәтта гаилә эчендә дә. Гаилә эчендә дә, әлбәттә. Ә ул чикләр кайчан менә шулай бозыла башлыйсың, һәм кайчан менә ул чикләреңне булдыру бөтенләй дөм ялгызлыкка китерә? Ул бит чикләрне билгеләү, анда гаилә белән сөйләшеп билгелисең. Һәрбер кешенең үзенең өендә дип әйтик инде, ярты сәгатьме анда, бер сәгатьме, бер көнлекме үзенең чиге булырга тиеш. Балалар белән аралашканда да уен формасында, әйдә ял оештырыйк әле, я йокы сәгате анда, я булмаса алар үз эшләре белән шөгыльләнә, без үз эшебез белән шөгыльләнәбез. Һәрбер кешенең үзенең вакыт берәмлеге бирелергә тиеш, аны алдан сөйләшергә кирәк. Бу очракта ул ялгызлыкка китерми. Чөнки инде ул гаилә. Гаиләдә әгәр дә эмоциональ яктан бар икән аралашу, эмоциональ аралашу дип атала ул. Шул җитә. Балаларга бер 5 минут җитә. Әтинең игътибары да, әнинең игътибарын күбрәк алар җәлеп итәләр инде. Ә менә әтинең игътибары ул теге качественный булса диләр инде аны, 5 минут вакыт җитә. О, менә кул куям мин моңа, бик зур итеп бу сүзләргә. Әгәр дә кеше белән эшли торган кешеләргә, без бит инде кеше белән эшлибез. Күбесе дип әйтим инде мин, безгә авыр өйгә кайткач тагын аралашуы, әлбәттә. Көне буе кеше белән аралашып, тагын өйгә кайткачтан аралашу ничектер читләшәсе килә, бераз гына ялгызлыкта утырасы килә, тынлыкта утырасы килә. Телевизор да карыйсы килми анда, китап та укыйсы килми. Менә утырып, я булмаса ятып, бераз торасы килә. 5-10 минут. Минем Ул өчен. Ялгыз яшәү турында сөйләшмибез инде без монда. Бары тик берничә сәгатькә генә үзең генә калып Әйе, бу тору ялгыз яшәү турында, түгел. әйе. Монда инде ялгызлыкка китереп чыгармый андый. Ә була катгый. Менә килешә алмыйлар, балаларны күрә алмый башлыйлар. Бу очракта инде алар китәләр гаиләдән. Бу проблема бар бит инде менә Бар. балалардан башына, бигрәк тә яшүсмерләрдән дип әйтәләр инде. Яшүсмерләрнең ялгызлыгы ул мине беркем дә аңламый, Әгәр дә аралашыр кешем юк дигәннән килеп чыга бит инде ул. Гаиләдә баланы кабул итмиләр икән, аның барлыгы белән, аның белән аралашмыйлар икән, кемдер телефонда утыра, бала килеп эндәшкәндә дә китәле, моннан бар дип куып җибәргән очракта монда бала күрә алмый, үз эченә йомыла һәм инде ул шул челтәрләрдә утыра күбрәк. Менә Әйдәгез. бу куркыныч. Монысы Менә темага куркыныч. әйләнеп кайтсак, менә ялгыз кешеләр, алар бүгенге көндә күпме? Менә Фагыйлә, синең дусларың, якыннарың арасында андыйлар бармы? Ялгыз кешеләр, менә үзләре генә яши торган, гаиләсез, балаларсыз. Менә мин үзем YouTube блогер буларак регионнарга, авылларга бик еш чыгам. Һәм кызыклы геройлар эзлим. Ни өчендер менә нәкъ менә әгәр дә ялгызлык темасы күтәрәм икән, ялгыз яшәүче ир егет, ялгыз яшәүче, күбрәк ир егет, хатын-кыз түгел. Ул бик популярлаша мондый тапшырулар. Менә мин әле күптән түгел генә дисәм, бер ел була Балтач ягына барып кайткан идем һәм шунда бер кызыклы герой таптым. Ул гармунчы, бик бай яши, үзе дә чибәр, 50 Бик тәмле яшьләрдәге пешерә, һәм ул геройны тәмле без беләбез. пешерә. Ләкин бәхетен тапмаган хатын-кыз белән танышасы килә һәм минем тапшыру аша ул мөрәҗәгать итте. Әгәр дә мине аңлаучы кеше булса, мин гаилә корыр идем дип әйтте. Бәлкем ул ялгыз яшәгәнгә күрә бай яши торгандыр, аны уйлап караган кеше. Юк, аның никахы булган, бәлки, ләкин ул әйтә, мине аңлаучы кеше хәзергесе вакытта юк. Таба алмадым. Менә Син ул герой белән икенче сериядә Әйе. төшердең. Без аның өзеген карап китик, анар дәвам итәрбез. Бөтен шул язган хатын-кызларны кунакка чакырдым. Рафил, анда кемдер кунакка килгән, ничек шакыйлар? Исәнмесез, мөмкин микән? Мин ерактан килдем, Мәскәү каласыннан. Шымырдан стасия төшеп калган идем. Карадуган авылын көчкә таптым. Рафил, кайсыгыз була? Мин булам, мин. Ай, исәнмесез, сезгә кешеләр чыгарып килдек менә. О, бик рәхмәт, рәхмәт, рәхмәт. Сездә бәйрәм икән бүген. Видеодан күренгәнчә, димәк, ул үз парын тапты. Үз парын табырга әле аның әти-әнисе дә менә шушы ханымнан сорау ала башладылар. Монда бит әле гаиләнең башка әгъзаларының роле дә Ялгызлыкның бер беренче сәбәбе урында. шушында ачыкланды дип уйласак Әйе. була. Син ашарга пешерә беләсеңме? Син Мәскәүдән авылга кайткансың, сыер сава беләсеңме? Без сыерлар да тотабыз. Әйе, ул геройның атлары да бар, сыерлары да бар, әле 30 суток бакчасы да бар. Мәскәүдән кайткан бөек үкчәле ханым әйтә, мин ди, аны бер күрүдә яраттым Фәгыйлә тапшыру аша, мин бу сынауларны үтәргә әзер ди. Димәк, нәтиҗә? Нәтиҗә шундый, әгәр дә күңелеңә ошаган кешене табасың икән, Мәскәүдән авылга кайтып кияүгә чыгып яшәргә була дип уйлыйм. Дөресен генә әйткәндә, бу абзый бер дә ялгыз кешегә ошамаган. Болай теге, хатын-кызлар үзләре килеп кереп, бөтен тортлары ниләре белән хәйран күңелле яши, шулай яши бирсен инде. Нәрсә булса да хәерлегә булсын, кем әйтмешли. Инде гаилә турында сөйләшәбез икән. Үзләре теләп яки сайлап, ялгыз тормыш белән баручылар күпме бүгенге көндә? Һәм ялгыз калу бит инде менә Фагыйлә дә әйтеп узды, никахы булган дип. Аерылып, бүтән өйләнмим дигән кешеләр саны ничегрәк икән? Менә безнең гаилә кору үзәгебезгә киләләр, әлбәттә, кемнәрнең нияте гаиләле булырга, кемнәр ялгыз калудан куркып. Чөнки ялгызлыкны барысы да куркыныч, шундый бер ниндидер авырлык белән чагыштыралар. Һәм инде дөрестән дә һәрберсенең парлы буласы килә. Әле күптән түгел генә бер кыз бала килде. Менә мин дә психологка бардым ди. Психологның әйрәткән сүзләрен колагыма салдым ди. Ул әйтә шулай ди. Менә кияүгә чыгарга бүгенге көндә кирәк түгел. Менә син эш җирдә эшлә. Эш эшкә урнашырга кушкан, мин дә урнаштым ди. Хәзер инде әйтә ди, менә ал акча табасың, шул акчаңның рәхәтен күрергә тырыш. Мин дә шул акчаның рәхәтенә ирешә башладым ди. Өйгә кайтам да ди, хәзер инде әйтә ди, Өйгә кайткач ялгыз булмасын, песи яки эт ал. Мондый психологларны без беләбез. Сез аңа безнең психологка барырга тәкъдим итегез әле. Бераз дөнья күргән кеше янына. Монда яхшы психологлар безгә кирәк. Дөрестән дә үзебезнең татар халкыбызны саклап калыр өчен, үзебезнең традицияләр белән яшәргә өйрәтүче шундый белгечләр җитеп бетми. Менә шул безгә кирәк. Безгә чит илләрнең методикасы яки традицияләре бер дә килешми. Чөнки безне Аллаһ Субхану ва Тааля яралткан парлы-парлы булып. Һәм инде хатын-кызның бурычы әни булу, ир-атның бурычы әти булу. Менә шуннан да күркәмрәк, затлырак, шуннан да кирәклерәк кешенең дөньясында бармы икән бурыч? Менә иң кирәклесе шул. Үзем өчен яшим диючеләр бармы? Менә бүгенге көндә яшьләр арасында күрәсезме? Тукта, үзем өчен яшәп калыйм әле. Юк, безгә килгәндә алар барысы да үзем өчен түгел, мин кемгәдер үземнең менә җылылыгымны бирергә телим дигәннәрне очратабыз. Чөнки алар яучыга киләләр. Ә яучыга килмәгән яшьләр алар бихисап. Ялгызлыкка китерүче сәбәпләрне без рекламадан соң ачыкларбыз. Таяну ноктасы студиясендә ялгызлык һәм аның сәбәпләре турында сөйләшүебезне дәвам итәбез. Рекламага кадәр без парлы итеп яратылганбыз һәм хатын-кызның бурычы әни булу, ир кешенең иң беренче бурычы әти булу дип әйткән идек. Тимергали хәзрәт, бу яктан килгәндә, хәзерге яшьләр дип әйтим инде, менә хәзерге менә шушы гаилә кору яшендәге кешеләр, алар ни дәрәҗәдә бу җавапчылыкны кабул итәргә әзер икән? Бәлкем ялгызлыкның бер сәбәбе өлгермәгәнлектән дә килә торгандыр. Беренчедән әйтәсем килә, Аллаһ Тәгалә безгә бик күп мөмкинлекләр биргән бу дөньяда, һәм инде Аллаһ Тәгалә әйтә: "Фа бинигъмәтиллаһи яҗхадун", һәм сез Аллаһ Тәгаләнең нигъмәтләреннән үзегез борыласыз дигән. Шушы нигъмәтләрнең берсе ул Аллаһ Тәгалә безгә биргән мөмкинлек. Нинди мөмкинлек? Ул өйләнү мөмкинлеге, гаилә төзү мөмкинлеге. Һәм дә Аллаһ Тәгалә үзе әйтә: "Валлаһу җәаләкум мин анфусикум азваҗа". Аллаһ Тәгалә сезгә хатын-кызларны бүләк итте гаилә төзер өчен. Ва җәаләкум банина диде. Һәм шул ук вакытта мин сезгә балалар бүләк иттем диде. Боларны Аллаһ Тәгалә сезгә бүләк иттем дип әйтә. Һәм дә әйтергә кирәк: "Ва хафадатан", һәм сезгә бирде Аллаһ Тәгалә кемнәрне? Оныкларны диде. Ягъни ялгыз калмаслык өчен Аллаһ Тәгалә безгә табигатьтә бер канун бирде. Ул өйләнешү, ул бергә булу, ул җәмгыять төзү һәм инде шушы җәмгыять эчендә бер үзенә күрә бер мәсләк белән бару дип әйтәсе килә. Һәм бу җавапчылыктан бигрәк бүләк булып тора. Бүләк булып тора, әлбәттә. Бу Аллаһ Тәгаләнең бүләге һәм аннан ваз кичү дөрес түгел. Һәм афа бинигъмәтиллаһи яҗхадун, аннан соң килә афа бинигъмәтиллаһи якфурун. Аллаһ Тәгаләнең биргән нигъмәтенә шөкерсез күрсәтмәгез, ди Аллаһ Тәгалә. Ягъни булган нәрсәгә шөкер итеп, шуның белән канәгать булып яшәү дип әйтәсе килә. Тимергали хәзрәт, менә без ялгызлыкка ничектер тискәре яктан карыйбыз, димме? Ә менә баксаң, минем танышларым, дусларым арасында ялгыз кешеләр бар, алар үзләрен бик бәхетле итеп хис итә, чөнки алар сәяхәт итә, алар эшли, алар үз җае белән кайта өйләренә, теге без кайтабыз баланы карарга, өй эшләре әзерләргә, тегендә чабырга, монда чабырга. Алар үз көйләре белән җайлап-майлап кына ял итәләр. Аннары ял иткән килеш эшкә китәләр. Алар үзләрен бик бәхетле хис итә. Бәлки менә бу мөмкинлекләр күп булганга күрә ялгызлар артадыр. Руфия ханым, сез шулай уйламыйсызмы? Мөмкинлекләр күбрәк саен, без алга киткән саен ялгызлар арта. Алар үз комфортыннан чыгарга теләмиләр инде. Әйе, менә чынлап та бүгенге заманда ялгызлыкны үстерер өчен бөтен шартлар тудырылган. Кешегә ипигә тозга керәсе юк, мохтаҗлык юк, үзе хатын-кыз да ир-ат та үзен тәэмин итә, әйме мәгълүмат алырга кирәк булса, теләсә нинди сөйләшер өчен тагын хәзер WhatsApp аша да сөйләшәбез инде. Романтик очрашуга барырга кирәк түгел, чөнки менә язышасың да, үзеңә кирәк эмоцияләрне аласың да. Беләсезме, җәмәгать, икенче ягы бар. Менә минем әнинең абыйсы мәрхүм булды 20 сентябрьдә. Ул бер кайчан да өйләнмәде, авылда укытты, гомер буе үз өчен генә яшәде. Һәм мин әлегә кадәр аны ул бәхетле кеше дип санап йөри идем. Менә син әйткәнчә инде, әйме, бала дип чабасы юк, хатын башны ашамый һәм башкалар кайтса үзенә хуҗа, тулы, тулы шушындый хөррият. Ләкин менә май аенда аңа инсульт булды. Инсульт булды да, без аны үзебезгә алып килдек, хастаханәләр, монда Казанга да алып килдек инде. Һәм шунда гына абыйның аңладым үзенең кимсенгәнен. Кимсенү дип ул аны безгә карый да, сездә күңелле ди. Менә бездә яшәде инде ул соңгы айларын, әйме, сездә күңелле, менә балалар чабып йөри, җәй көне иде инде ул бигрәк тә. Тозбыз, тегесе, монсы. Сездә ди, гел бер тик тормыйбыз инде, гел чабып йөри. Ә аның өе гел аның кайчан карасаң да тыныч. Һәм иң мөһиме, без бит аны комфортта, үзенчә рәхәттә яши дип уйлый идек. Шуңа күрә без аңа ул аерым, менә Кайбыч районында яшәде инде, без аңа аерым бик әллә нәрсә теге елга Аңа бер-ике барып тимәдегез, кайтабыз, кагылмадыгыз. тимәдек. Әйе, без аңа, аңа рәхәт бит инде, үзенчә яши, әйме. Ләкин баксаң исә, ул ялгызлыктан интеккән икән бит. Һәм мин аны менә соңгы көннәрендә генә аңладым, абыйны ул бигрәк тә яшь чагында ул да аңламагандыр, ул да уйланмагандыр ул турыда. Ләкин менә картая-картая бигрәк тә соңгы көннәрендә ул үзенең ни дәрәҗәдә ялгыз булуын аңлаган. Әле ярый без булдык, туганнары булдык, әйме. Матурлап озаттык, соңгы юлга карадык. Ләкин бу инде барыбер үз балаларың түгел бит инде. Әти-әни дип эзләп торучы балалары юк бит инде аның. Шуңа менә ул ягы да бар әле аның. Әлбәттә, яшь чагында ул турыда бик уйланылмый инде бер кешедәдер. Бу сүзләрне хуплап тагын шуны әйтәсе килә, менә Чуваш Республикасында йөргән вакытта тапшыру төшереп, 89 яшьлек бер әби белән сөйләшергә туры килде. Аның янында 102 яшьлек әби утыра иде. Менә аларның фикере, яшь вакытта әле була. Яшь вакытта әле җиңәсен, менә картайган көндә кеше кирәк икән дип әйтә ул. Туганнар дип тә әйтми, теге балалар дип тә әйтми, нәкъ менә кеше кирәк икән дип әйтә. Менә Менә шулай узып, картайган гомер узганнан соң. көннәрендә ялгыз кешеләр менә картлар йортында, өлкәннәр арасында алар күпме? Ә бәлки картлар йортына балалы кешеләр дә эләгәдер? Бүгенгесе көндә безнең Буа картлар йортында бер 120 кеше тәрбияләнә. Алар арасыннан, мин әйтерем, бөтенесе дә ялгыз түгел. Балалары, балалары булган, туганнары булган да кешеләр килеп эләгә, ниндидер ачы язмышлар аркасында. Һәм менә сезгә кушылып шуны да әйтәсем килә, бер фикерем туды. Бу безнең картлар йортына килеп урнашып, менә алар гомер буена ул әби бердә кияүгә чыкмаган, бабай гомерендә дә иләнеп карамаган кешеләр булып, безнең картлар йортына килеп, алар гаилә кырып җибәрәләр. Бүгенгесе көндә безнең 7 гаилә гомер итә. 5 гаиләбез рус милләтеннән, 2 гаиләбез татар милләтеннән. Шуңа шуны әйтәсем килә, алар гаилә кырып, матур иттереп яши башлыйлар һәм инде менә шундый фикергә киләләр ахырдан. Яшь вакытта нигә кияүгә чыкмаган, яшь вакытта нигә иләнелмәгән икән дип, ниндидер проблемалары булган очракта психологлар алар белән эшләгәндә без шундый әйберләрне ачыклыйбыз. Без картлар йортын шулай күз алдыйбыз бит, ниндидер теге ялгызлык урыны, моңсу урын дип күз алдау бик дөрес түгел алай булгач. Юк, мин сезнең белән бер дә килешмим. Менә безгә 10%, мәсәлән, бездә ялгызлар, туганнары, дуслары, күршеләрсез калган кешеләр килеп урнашса, ул вакытта да әле менә бездә бүгенгесе көндә 19 елдан эшли озак вакытлы карау дигән система, система долговременного ухода, аны бик күп кешеләр ишеткәне бардыр инде, әйеме? Национальный проект бүгенгесе көндә Россия Федерациясендә. Менә шул системада да һәрбер кешегә, һәрбер безнең әби-бабайга индивидуаль яктан килеп, аның менә туганлык җепләрен, дусларын, туганнарын өйрәнергә дигән таләпләр бар. Һәм инде менә бу планнар аркасында, планнар буенча без эшләп, аларның туганнарын, дусларын, күршеләрен эзли башлыйбыз. Шул вакытта да менә бу 10% дигән кешебез, ялгыз кешеләрнең, без аларның 5% булса да туганнарын табабыз дип әйтергә була. Алар Чөнки кушыламы соң? Әйе, без алар белән әңгәмәгә кертәбез аларны. Мәсәлән, социаль челтәрләрдә ничек табабыз дисәгез, социаль челтәрләрдә без, мәсәлән, алып барабыз таныштыру рубрикасы. Килеп урнаша безгә ниндидер районнан бабай, аны матур иттереп фотографиягә төшереп, я булмаса аның җырлаганын, биегәнен, менә бу рубрикага куялар, аның турында мәгълүмат язалар безнең хезмәткәрләр. Фәлән-фәлән кеше, мәсәлән, туган шул районда, шунда эшләгән, шундый образование, аны бит инде бөтен дөнья карый. Бер мисал китереп әйтәсем килә, Апас районыннан килеп урнашты Рафаэль абый дигән кешебез. Без 6 айдан соң аның Ульян өлкәсеннән туганнарын таптык. Менә безнең картлар йортына шалтыратып, ерак туганнары, 4 туган аша туганнары безнең картлар йортына шалтыратып, бу дөрес микән, бу шул кеше микән дип, бүгенгесе көндә алар әле менә үткән көнне генә анарга тәмле иттереп күчтәнәчләр алып килеп, бергә чәй эчтеләр. Менә шундый мисаллар китерә алам. Әйе, туганнарны табу әле ул бер хәл, ә алар белән элемтә булдыру ул инде икенче мәсьәлә. Әйе, элемтәдә тотарга тырышабыз без аларны. Гаиләне берәр төрле гаиләгә урнаштыру очраклары булдымы? Менә картлар йортыннан озатып чыгарып җибәргән матур итеп. Безнең Татарстан Республикасының Татарстан Республикасы хезмәт халыкны эш белән тәэмин итү социаль яклау министрлыгы тарафыннан расланган программа бүгенге көндә эшләп кителә Татарстанда. Менә 16 елда безнең Буа картлар йортыннан бер әбине, Галия әбине Буа гаиләсе үзенең тәрбиясенә алып, бүгенге көндә матур иттереп гаилә кичерәләр. Андый очраклар бар бездә. Бу туганнар түгел, бу нәкъ менә чит гаилә дип. Әйе, чит гаилә, аның белән танышып, мәсәлән, алар социаль яклау бүлегенә килеп гариза язалар. Менә шундыйрак теләгән әби булса, без алыр идек дип тәрбиягә. Тик күрәмсең, теге гаиләдә дә балалары булмаган ул гаиләнең, яшь гаилә бүгенге көндә 50 яшьләр тирәсе. Һәм инде безнең картлар йортына килеп, без таныштырабыз әбиләрне. Ә бу вакытта әбиләрнең дә кемнеңдер бүтән төрле гаиләдә тәрбияләнәсе килә. Менә бер мисал, шул Галия әбиебез бүгенге көндә 6 ел артык инде шул гаиләдә матур иттереп тәрбияләнә. Һәм инде бу биреп җибәрдек тә бетте дигән сүз түгел. Социаль яклау бүлегеннән алар инде ай саен безнең яктан барып, карап, аның белән утырып сөйләшеп, хәлен белеп торабыз. Бүгенге көндә Галия әбиебез бик канәгать гаиләдән. Менә статистикага да игътибар итик. Ялгызлыкны җиңәр өчен 11% кеше хәмер куллана, 35% кино карый, компьютерда уйный, 62% дуслар белән очраша һәм 2% кеше психологка мөрәҗәгать итә. Менә психологка сорау булыр. Ни өчен шундый аз процент психологка мөрәҗәгать итә? Димәк, аларның барысы да яхшы дигән сүзме? Юк. Алар үз эченә бикләнгән. Алар куркалар, белгечкә барырга куркалар. Психолог сүзеннән ни өчендер безнең күп кенә кешеләребез курка. Белгечкә барырга кирәк дигән вакыт ул кайчан килеп җитә? Менә ничек итеп чамаларга? Ялгыз гына яшәп ятасың, туктале, барыйм әле дип кайчан уйларга кирәк? Тавышлар ишетә башлагач, үзең генә утырганда. Билгеле вакыты юк инде. Кешенең үзенең эчке халәтеннән килә. Ни өчен әле минем белән шулай? Ни өчен мин гаилә кора алмыйм? Менә ул инде 30-ларга җиткәндә андый уй килергә тиештер. 30-га кадәр әле йөрергә була. 30-га әле ир егетләр безнең өлгереп кенә бетә ул чорда. Менә хәзер сорау бирәсең, күбесенә әйтәсең, мин әле өлгереп җитмәгән. Бу инде 30-дагы ир-атларда әйтергә мөмкин. Аннан соң ирекле тормыш. Бездә бит хәзер ирекле тормыш. Никахның нәрсә өчен кирәк икәнен аңламыйлар. Законлы никахның ни өчен кирәк ул? Ирекле мөнәсәбәтләр күбәеп китте. Шунлыктан да ир егетләребез өйләнәсе килми, үзләренә җаваплылык хисе аласы килми, җаваплылык алмыйлар алар. Чөнки ул норма, аның өчен берәү дә башка сукмый хәзер. Әйе. Хатын-кызларга килгәндә, ни өчен әле мин ирләр носки жуып ятыйм? Мин үземне үзем тәэмин итә алам диләр алар. Шундый сәбәпләр аркасында гаилә кырылмый кала. Ә кайберләре инде ничектер менә җитлегеп бетмәгән оялчанлык дип әйтимме. Бу очракта миңа калса әнә шундый танышу булса бик әйбәт булыр иде. Бар үз эченә бикләнгәннәр куркалар танышырга, ниндидер бәхетсез очрак булган. Менә сез 30 дидегез, име? Элек менә безнең әти-әниләр 24 яшькә кадәр өйләнеп калырга, гаилә корырга тырышкан. Без инде 27-гә кадәр, хәзерге буын 30-га кадәр, хәтта 35-кә кадәр. Менә сезгә ничә яшьлекләр мөрәҗәгать итә? Менә бу яшь аермасы бармы? Менә 10 ел элек кемнәр мөрәҗәгать иткән һәм хәзер? Мин әйтер идем, 18-дән башлап хәзер инде киләләр. Яшьләрнең күбрәк әти-әниләре мөрәҗәгать итә, үзләре түгел. Аларның барысы да әйбәт. Безнең барыбер традицияләр күп кешенең йөрәгендә бар, әлхәмдүлилләһ. Һәм инде алар менә аралаша торсын, бер-берләрен карый торсыннар ди, белешсеннәр ди. Ул бит никах дигәч, иртәгә генә укыт дигән фикер түгел бит инде. Шуңа күрә алдан ук үзләренең балаларын кайгырталар икән, мин ул гаилә өчен бик шат булам. Һәм иң күбе, иң күбе әйтер идем, 30 белән 40 арасындагы кешеләр. Менә ялгызлыкны сизеп, һәм инде үзләрен шуннан азат итәргә тырышалар. Һәм тагын өстәп әйтер идем ул ялгызлыкның проблемасын. Менә ялгызлыкның проблемасын без хәбәрләр чыгарылышыннан соң сезгә дә бәян итәрбез. Бездән аерылмагыз, төгәл ярты сәгатьтән күрешербез. Тагын бер кат хәерле кич. Таяну ноктасы студиясендә ялгызлык турында сөйләшүебезне дәвам итәбез һәм без яңалыклар чыгарылышына кадәр ялгызлыкның проблемалары, тискәре яклары турында дигән урынга килеп җиткән идек. Шәхсән сез нәрсәдә күрәсез аның тискәре якларын? Беләсезме, иң төп аның мәсәлә ул ялгызлыкның проблемасы бүгенге көндә кешеләр бер-берсенә туры килгән кешене очрата алмый. Һәм инде алар очрашсалар да уртак тел таба алмыйлар. Шуны әйтәсе килә. Сез бит яучы кеше. Элек бит ни өчен гаиләләр күбрәк булган һәм ныграк булган, сорап тормаганнар. Туры киләме ул сиңа, килмиме ул? Сез ышанасызмы шул нәрсәгә? Менә әйдә яшә. Түзеп торганнар, бер-берсенә ярашканнар, ул бит инде бүгенге заманага алай туры килми, чөнки бер кешене дә менә алып, мен сиңа шуны бирәм дип алай кабул итмиләр. Хәзер мәхәббәт. Әйе, мәхәббәт хисләре кирәк. Һәм инде шул таләпләрне мин әйтәм инде, менә киләсез икән, яшисез бу фани дөньяда һәм икән теләк туа сезнең, менә шундый үзегезгә ниятләр куягыз. Мин менә иратны бәхетле итәсем килә. Мин аның әти-әнисен яратырга телим. Мин аны бәхетле итәргә телим. Менә шул уй-фикерләрне кертсәң, сине шул хәтле кияүгә алырга теләүчеләр була. Хәтта бит безнең кызлар ничек телиләр? Миңа ир кеше нәрсәдер тиеш. Иратка бу фикерне ничек кертергә икән? Иратларга да шулай әйтәм, чөнки аларга да менә чибәр булсын, тыңлаучан булсын, мин нәрсә әйткәнлегенә эшләсен. Менә шундый уй-фикерләр уйлыйлар, әмма ләкин чибәр дә тыңлаучан алар бер кеше дә булмаска да мөмкин. Шуңа күрә һәр вакытта да әйтәм, сез уртак тел табырга тырышыгыз, сөйләшегез, диалог корыгыз. Ул бит инде минем теләктән генә тормый. Һәр вакытта да аның да теләкләрен ишетеп, уртага салып сөйләшегез дә һәм инде барыбер бер уртак формула чыгарып була бит инде. Ә менә чибәр, мине тыңласын диләр име, ир егетләр шундый теләк белдерәләр. Ә хатын-кызлар нинди теләк белдерәләр? Кесәсе зуррак булсын, калынрак булсын диләрме? Луизаның яраткан сораулар башланды. Менә тагын бер нәрсә әйтәм, миллионерлар булса да миллионерларга да хатын табырга бик кыен. Кесәгә карамыйлар бүгенге кызлар, әмма ләкин эшчән һәм җаваплылыкны үз өстенә ала белүче иратларны бик теләп сорыйлар. Бу элеккеге буын дигәннән, менә бер әбинең сөйләгән шундый тарихы бар, күрше әби дип әйтим инде. Трактористка кияүгә чыга. Нәкъ тә шул димләп өйләндерү менә ул вакытта бер-берсен бөтенләй белмәгән кешеләр беренче төн теге, беренче зөфәф төне бит инде, әйме. Узган икенче көнне иртә белән ни сорашалар. Ничегрәк сон, бер дә күргән белгән җегет түгел, фәлән төгән, шундый кызыксынучылар бар бит инде ул авыл җирендә. Әй, белмим, төне буе тракторга арба такканын сөйләде дип. Ну, аралашканнар инде ничек булса да, уртак тел тапканнар, кем әйтмешли. Авыл җирлегендә Тимергали хәзрәт шундый бер гыйбарә бар, хәзер онытылып бара ул. Ялгыз яшәгән кешеләрне, аеруча ялгыз яшәгән хатын-кызларда бер төрле тискәре караш бар аларга беренчедән, икенчедән пәри кияүли дигән бер төрле гыйбарә бар бит әле. Бу арым-шырым да булырга мөмкин әлбәттә, ләкин менә ничектер андый йортлар шомлы. Ул менә шундыйрак якка караган шикелле әйберләр бар. Диндә ялгызлыкка нинди караш бар бу яктан? Гомумән, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең хәдисләренә таянып әйтсәк, безнең ислам дине гомумән әйткәндә ялгызлыкны тыя. Һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең шундый хәдисе бар. Ялгыз мөмингә караганда кеше арасында яшәүче мөмин хәерлерәк дигән. Чөнки кеше арасындагы теге үпкәләшүләр була, ыгы-зыгылар була, теге шатлыклы вакыйгалар да була. Менә шуларны кичерү, менә шуларны үзен теге күңел аркылы үткәрү, шуңа сабыр итү күпкә хәерлерәк диде. Чөнки аның өчен әҗер савап та аласың. Мәсәлән, әгәр дә син өйләндең икән, әйе, хатын-кыз бераз мырлы инде, аннан качып булмый. Ир кешегә, ир кеше яратмый инде. Но ир кеше түзсә, аның өчен әҗер савап ала. Нидә әҗер савап дисәгез, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтә, әгәр дә ир кеше хатынының, мәсәлән, гаделсезлегенә, аның әҗере була нәкъ менә пәйгамбәрләр әҗере. Чөнки пәйгамбәрләр иң күп сабыр итүче һәм иң күп әҗер-савап алучы дип әйткән. Һәм киресенчә, әгәр дә хатын-кыз ирен гаделсезлеген түзсә, аңа ди Асия ханымның, ягъни Фиргаунның хатыны Асиянең әҗер-савабын бирелә. Чөнки ул иренең гаделсезлегенә түзеп, бик күп җәфа чиккән хатын-кыз була, үзе мөэминә була килеш. Бу инде түзү һәм буйсыну турында. Әйе, шуңа күрә, әйе, монда бит инде шуңа күрә, әгәр дә кеше ялгызлыктан чыгып, кешеләр белән аралашып яшәсә, шул ук вакытта өйләнсә, кияүгә чыкса, аңа аның өчен әҗер була. Ялгыз, ялгыз мөэмингә караганда. Әйе, әлбәттә, анда авырлыклары бар, түзәргә кирәк. Үзенең теге мәшәкатьләре бар, әмма ялгыз торган кешегә нинди мәшәкать булырга мөмкин? Ул бернәрсә турында уйламый, ашады, эчте, эшкә барды, кайтты. Бернинди теге Түзеп тору формулировкасы миңа гомумән ошамый, дөресен генә әйткәндә, түзеп тору формулировкасы миңа ошамый. Ни өчен әле без 21 гасырда түзеп торырга тиеш? Ә кыйный торган ир-атлар бар, аларга да түзеп торырга кирәкме? Нишләп түзмәскә? Без бөтенебез дә бер-беребезне түзәргә тиеш. Менә сез эштә эшлисез, монда күпме эштә дә күпме теге сөйләшүләр була. Ансы башка әйбер, ансы субординация була. Ә инде Кем әйтте гаиләдә субординация кирәк түгел дип? Гаиләдә дә субординация кирәк. Хатын-кыз иренә итагать итәргә тиеш. Ир-ат баш, хатын-кыз каядыр. Әйе, менә тегендә түгел инде, хатын-кыз ул иренә итагать итәргә тиеш. Иң хәерле хатын. Түзеп торырга ризамы? Менә бүгенге заманча илдә дип әйтик. Гомумән кеше, хатын-кыз ир-ат никах алдыннан сайланырга тиеш. Беренче чиратта рухи халәт, тәрбия һәм кемнең югары белем, менә шуны тыйымлап, дөрес иттереп бу адымга барасың икән, син тормышта да ялгышмаячаксың. Нигә Аллаһ Тәгалә бит интуиция дигән әйберне биргән? Әйе, бәлки гашыйк буладыр да, гашыйк булдым дип кияүгә чыгарга мөмкин, или башка сәбәпләр. Ләкин беренче чиратта хатын-кызга кияүгә чыгар алдыннан интуицияне эшкә җигәргә кирәктер дип уйлыйм мин. Яратты, кияүгә чыкты, килеп чыкмый. Нәрсә эшләргә? Түзеп торыргамы, я булмаса инде ЗАГСка чабыргамы? Психологыбыздан да сорыйк әле. Ялгызлыктан куркам дип түзеп торырга кирәкме? Ялгызлыктан куркам дип түзеп тору, минемчә, бу дөрес хәл түгел. Чөнки кыйналып тору ул тору түгел инде. Бу бәхетсезлек дип атала. Бәхетсез. Без монда бераз гына тигезлик әле менә бу теманы, чөнки гаиләдә ир кешенең кул күтәрү дигән әйберсе ул нәрсә дип әйтим инде? Диндә аның мәгънәсе бөтенләй башка. Ул кул күтәрү дигәч, теге чәченнән өстерәп йөрү дигән сүз түгел. Билгеле инде ансы теге чыгырдан чыгу һәм башкалар. Бу очракта ир кешенең теге кырысрак булуы нәрсәдән гыйбарәт булырга мөмкин? Аңлатып үтсәгез. Гомумән диндә кырыслык дигән менә шундый теге ниндидер бер кул күтәрүләр ниләр гомумән булырга тиеш түгел. Аның турында сөйләшү мөмкин түгел хәтта. Иң кимендә без бер үз сүзебезне әйтә алабыз, киңәшебезне бирә алабыз. Иң кимендә теге каләмне алып, бераз генә төрттереп кенә ала алабыз. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм аны теге мисвак дигән әйберне куллана иде. Ләкин безнең чиракта мисваклар булмаса, каләмне алып, бераз булса да төрттереп алырга була. Син хатын дөрес эшләмисең әле дип, үз урынына утыртырга була, әмма ләкин чиктән чыгарга ярамый. Карандаш белән генә сугу турында сүз бара. Карандаш булсын, теге бик кызып китәсең алайса. Мин курыктым инде. Әйе, ну, ничек әйтим, гаиләдә үзара аңлау булырга тиеш барыбер. Ул соңгы чик инде, дөрестән дә андый. Сугышарга кирәк түгел инде. Үз кыйммәте. Өстәп әйтергә кирәк, монахлык дигән бездә бер әйбер дә юк. Шуңа күрә ялгыз яшәү, аскетлык дип, аскеза дип әйтик инде. Әйе, андый нәрсәгә бармасыннар һәм инде киләчәкне уйлап яшәргә кирәк. Бүген менә миңа рәхәт, мин өйдә утырам, бернинди дә мәшәкатем юк дип, мин уйламыйм ул бәхеттер дип. Эштән кайткач рәхәтләнеп аш пешерәсең, менә дөньяның бәхете. Эштән кайтасың да балаларыңны карыйсың, менә бәхет. Менә шул бәхетне татып яшәргә һәрбер хатын-кызга теләгем минем. Монда хикмәт позитив карашта, Луиза. Аралаша белү. Гел ни генә түгел. Гаиләдә, гаиләнең төп кыйммәте аралашу, икътисад, тагын көнкүреш дип әйтик инде без аны. Шулар булырга тиеш, эмоциональ аралашу. Бер-береңне аңлау. Гаилә эчендә булып та хатын-кыз үзен ялгыз итеп хис итә ала. Андый очраклар бар. Бар. Руфия ханым, менә гаиләдә булып була торып та, үзеңне ялгыз итеп хис итә аласыңмы син? Андый очраклар белән очрашканыгыз булдымы? Һәрхәлдә үзем турында әйтә алам, мин алай булдыра алмас идем, мин эмоциональ кеше һәм менә хәзрәт әйтте бит әле, кыйналып яшәү дип тә. Миңа калса, кыйналып кыйналу дәрәҗәсенә җиткермәскә кирәк ситуацияне. Ир кеше бит инде бүген чынлап та 21 гасыр ир кеше бит инде хайван түгел. Димәк, аңларга кирәк. Инде яши-яши менә тәҗрибә бар инде хәзер. Яши-яши иргә нәрсә ошый яки ошамый икәнен беләсең бит инде. Ягъни инде аннары чабуларыңны әзрәк кысасың. Ә болай ирне өйрәнеп бетерәсең инде. Беренче елларда бәлки ниндидер каршылыклар килеп чыгадыр әле ул. Ә аннан соң бит инде барыбыз да без кешеләр, кеше ир урынына куеп карарга кирәк. Хатын, менә мин иремә дә шулай әйтәм, менә минем урынга куеп кара үзеңне дим. Ә мин үземне аның урынына куеп карыйм. Менә ниндидер шушындый компромисс табырга кирәкдер дип уйлыйм. Ул шуны тыңлап утырамы, шыпырт кына? Шыпырт кына дип төрле чак була. Ләкин бит инде юк, кыйналу, кыйналып яшәү ансы сыңгы әйбердер инде аның. Ансы ул чиракта гаилә түгел инде анда. Анда икенчесе дә бар, рухи яктан да кыйналып яшәргә мөмкин бит әле. Бер төрле менә дорфалык аркасында булырга мөмкин. Гаделсезлек аркасында булырга мөмкин. Әгәр гаделсезлек бар икән, мәхәббәт бар икән, кеше һәрвакытта да минемчә тату яшәргә мөмкин. Мәхәббәт 3 ел яши дип әйтәләр бит. Менә дөрес әйтәсез, пандемия вакытында тапшыру эшләгәндә миңа бер ханым шалтыратты. Казаннан укытучы булып эшли. Ябылып яттылар бит инде ирләр, хатыннар дигән гаилә. Һәм шул вакытта менә психолог не уйлар икән бу турыда, әмма хатын-кыз аңлаган ул ират аныкы түгел. Менә аның ире аныкы түгел. Ул аның белән ялгыз хис итә. Менә гаиләдә ялгыз хис итәм мин үземне. Мин кешегә кайтып керергә ярамый шул анда бер дә менә. Икән дип менә шалтыратып, елап, мин аны эфирга да бирдем аның теләге белән. Менә психологлар да үзләренең сүзләрен әйтәләр. Менә кызык бит инде. Әгәр дә шайтан коткысымы, бәлки менә уртак фикерләр булмаганда, яисә менә бу парны бәлки икесенең дә балалар гына түгел, менә эш бәлки бергә тоткандыр. Ире эштә, хатыны эштә, кич белән кайталар. Бәлки күрмәгәннәрдер бер-берсенең начар якларын. Кешеләр бик кавышалар, бер күрүдә түгел. Алар аралашалар. Шул вакыт бар анда, ничәдер аймыдыр, елмыдыр. Шул аралашканда син һәр вакытта да сизәргә тиешсең. Син ул кеше белән яши аласыңмы, юкмы? Кешене үзгәртеп буламы, юкмы? Бу сорауга без рекламадан соң җавап бирербез. Ялгызлык турында сөйләшүебезне дәвам итәбез. Дөресен генә әйткәндә, бу темага әзерләнгән вакытта бу кадәрле төрле яктан күпкырлы караш ташлап була дип уйламаган идем. Шулай да без хәзер ялгызлыкның нәрсә икәнлеген инде төрлечә аңлатып карадык, сәбәпләрен дә. Тик шулай да Луиза әйтмешле 21 гасыр. Кул астыбызда аралашуның бөтен мөмкинлекләре бар. Күрешмәсәк тә видео аркылы шалтыратып та сөйләшеп була. Ни өчен без менә шушындый заманда гел әлеге мөмкинлекләрне кулланмау ягын карыйбыз? Фагыйлә, сез инде теге интернет тирәсендә актив кеше буларак нәрсә дә күрәсез? Мин сезнең белән килешмәс идем, чөнки бүгенге көндә авылларда яшәүчеләр дә аралашу чараларыннан куллана. Менә WhatsApp группалары бик хәзер популяр. Һәр авылда бар, әйе. Әйе, WhatsApp группалары, танышу группалары аша үзләре танышып утыралар. Шулай ук ялгызлар гына түгел, анда гармунчылар группасы, аш-су, менә кемнең нинди кызыклы ничек дип әйтик, бар инде шөгыле. Менә шушы шөгыль аша үзләренә аралаш, үзләренә аралашучыларны үзләре белән үзләренең фикердәшләрен табалар дип әйтик. Бәлкем без шундый суррогатларга алдана торганбыздыр. Менә үзе генә яшәсә дә, өйдә үзе генә утырса да, гаиләсе булмаса да, аның бит дөньясы бар. Аның социаль челтәрдә 10 мең дусты бар, мәсәлән, ул бит үзен ялгыз дип хис итми. Бәлкем менә шул алдаучы бардыр бу күренешнең. Һәм киләчәктә бәлкем без дөрестән дә һәрберсе үзе өендә утырып. Аралашу юк хәзер. Күбрәк шул социаль челтәрләрдә инде. Әйе, бәлкем менә шул алыштыру юк, менә физик очрашу юк. Дөньядан без бит реаль дөньяга чыгарга тырышабыз, чөнки ул виртуаль дөньяга кереп китәләр дә. Хәтта ир белән хатын да бергә яшәп, өйдә аралашмаска өйрәнәләр. Шуңа күрә һәр вакытта да танышулар, алар менә очрашып булырга тиеш. Без шул фикердә. Күп катлы йортта торам, име, Telegram каналда безнең Менә көненә 300-400 сообщение, һәм алар шундый актив, алар шундый язышалар, анда шулай ук ялгыз ир-атлар яши безнең. Әмма аларны подъездда, мәсәлән, күрсәң, алар хәтта исәнләшмиләр дә. Ничектер менә ни өчен шулай? Ни өчен менә алар аралашалар мессенджерларда, ә менә реаль тормышка чыккач, алар ничектер ябылып калалар. Бу нәрсә бу, оялума бу, куркума бу? Менә шуның аркасында алар ялгыз калган да инде. Тере аралашу җитми кешегә. Алар бит теләмиләр дә тере аралашырга. Алар белми аны ничек аралашырга. Алар кеше бар икән белмиләр. Күрсәтүче юк аларга. Аннары сез әйтеп үттегез, кешене үзгәртеп буламы дип. Юк, булмый. Үзеңне үзгәртергә кирәк. Әгәр син яшисең икән ирең белән, сиңа ул ошамый икән, син аны үзгәртергә тырышма да. Үзеңне үзгәрт, үзеңне үзгәрткәч, синең әйләнә-тирәң үзгәрә. Барлык кешеләр дә үзгәрә. Кирәклесе кала, кирәксезе китә. Үзеңнән башларга кирәк. Өйләнешкән вакыттагы иң зур хатадыр инде ул. Әйтәләр бит әле, ир кеше өйләнгәндә хатынына карый да бу үзгәрмәс дип уйлый. Хатын-кыз иренә карый да инде мин моны үзгәртәм дип уйлый. Менә шул ике кешенең ялгышыннан башланып китә инде. Хатын-кызга үзгәрергә кирәк. Күбрәк мин моны хатын-кыз буларак әйтәм. Ир кешене үзгәртеп булмый. Ир кешене үзгәртеп булмый. Хатын-кыз үзгәрә икән, ирең үзгәрә. Ират баш, иратны үзгәртеп булмый тагын. Хатын-кыз кабыргадан яратыла. Хатын-кыздан тора гаиләнең бәхете. Пәйгамбәребезнең хадисе бар, хатын-кыз ул кабыргадан яратылган дип. Аны турайтмагыз, турайтсагыз сындырырсыз дигән. Аны да артык нитергә ярамый, чиктән чыгарга ярамый. Ул кабырга сынса, ул аерылуга китерә бит дигән пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм. Шуңа күрә баланс булырга тиеш. Анда бит әле бала да бар. Аннан соң балага да бит комфорт булсын дисең инде. Хатын-кыз шуңа күрә үзеннән үзе менә гаиләне саклап калырга тырышасың. Безнең гаилә кыйммәте хәзер дәгъвадан тора. Әйе, син тиеш. Син тиеш дигән. Юк, син тиеш. Нишләп болай эшләмәдең, нишләп тегеләй эшләмәдең? Тиеш, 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 тиеш. Үзгәрү дигәннән хатын-кызларга үзгәрү җиңелрәк, чөнки алар сыгылмалырак. Шунда гына мин аңлатам. Иратны үзгәртә башласаң, ул гомумән гомерем буе үзгәрәм. Гомерем буе. Үзем өстендә эшлим, гомерем буе. Мин шул мәктәпне үтәм, гомерем буе. И күрәм үземнең тирәдәге кешеләрнең үзгәргәнен. Җәмәгать, без теге гаилә күргән хатын-кызлар клубына әйләнеп барабыз. Җайлап кына бу. 37 ел торам мин никахта. Алай да киләчәктә менә шул ялгызлык чоры көтә дип әйтә алабызмы? Чөнки менә әйтеп уздык, нормаль гаилә кору өчен әзер булырга тиеш, үзен кемгәдер бүләк итәргә, корбан итәргә дип әйтик инде. Аны кечкенә вакыттан сеңдермисең икән, өйрәтәләр бит әле, ашап бетер, ирең исерек була, я кияүең ямьсез була, син менә шу бала табырга тиеш, сине кияүгә дә алмаслар дигән сүзләрне бүгенге көндә әйтмиләрдер инде хәзер әти-әниләр. Яки сине кызлар яратмас дигән сүзләрне мәсәлән. Бу бит инде кечкенәдән әзерләнмәдеңме? 18-19 яшькә җиткәч инде алар бик теге исе китмәскә мөмкин. Кирәк маңа ул гаилә, кирәк түгелме дигәндә. Димәк, ялгызлар чоры безне алда көтә дип әйтәбез. Шулай булырга бик мөмкин. Менә сез карагыз гаиләләрне, хәтта ки өйләнгән гаиләләрдә бүген менә шәһәр күпкатлы фатирларда күрәсез инде барыгыз, әйме, бөтенесендә эт, ике йортның берсендә эт. Алар кешеләрне яратмыйлар, алар этләрне яраталар. Этләр белән җиңелрәк бит инде, алар сиңа каршы әйтмиләр. Аларга менә шунда утыр дисәң, утырып тора, бас дисәң баса. Ул бит инде тагын менә бер проблема, әйме, мин әйтәм, ничек инде болар шуның хәтле песиләр, этләр культ китте, культ. Бала культы да түгел, кеше культы да түгел, кешене күршесендә бар дип белми, ул исәнләшми, аңа бер нәрсә кирәк түгел. Ләкин менә ниндидер хайваннарга шушындый тартылу. Мин моны әлеге дә баягы шушы кешене яратмауга кайтарып калдырам инде. Юк. Ялгызлык чоры якынлаша дип әйтәләр. Чыннан да монда инде Европаның да берникадәр йогынтысы бардыр име, һәм алга таба синең кызың яисә улың гомер буе бер кеше белән генә яшәячәк дигән сүз түгел, әйе. Шуңа күрә сиңа балаңа энекәш, сеңелкәш табырга кирәк дип әйтәләр, чөнки алга таба үзен ялгыз хис итмәс өчен. Менә бу сүзләрне сез инде Наилә ханым хупларсыз миңа калса. Әлбәттә, әлбәттә, чөнки бер генә гаиләдә булган бала аны эгоист дип әйтәләр һәр вакытта да. Чөнки икесе дә, әти дә, әни дә шуны гына яратырга өйрәнә бит, һәм ул үзенә алырга гына өйрәнә. Шуның өчен күп балалы гаиләләрдә балалар, алар алучылар түгел, бирүчеләр күбрәк. Берсен-берсе карап торалар. Бер-берсен карап торалар, бер-берсе өчен борчылып, бер-берсенә ниндидер җылылык җиткерергә. Шуңа күрә безнең дә инде гаиләләребездә күп бала булсын дип теләктә торабыз, һәм инде ялгызлык чоры җитә дип курыкмыйк. Хәзер инде без үзебезнең экраннар каршында утыручы милләттәшләребезне дә куркытмыйк, чөнки Ялгызлык булмас, әгәр дә үзегезнең акылыгызда, аңыгызда бәхетле булам дигән установка булса, һәм инде мин кияүгә чыгам да ул ирне шул хәтле яратып торам дисәгез, менә ул сезнең уй-фикерләрегез тормышка ашачак. Субханалла, сезнең кадәр позитивный кешене күргән юк әле. Алай да проблеманың тамыры социализациядә булып чыга бит инде. Кеше яшьтән үк җәмгыятькә кереп китә алмау аркасында кеше алга таба ялгыз кала. Һәм аны инде үзгәртеп булмый. Хәзрәт әйткәнчә, бигрәк тә ир бала булса. Мәктәптән яки гаиләдә тәрбияләгән вакыттан без нәрсә үзгәртә алабыз һәм нинди орлык сала алабыз балаларга? Балаларга гаилә кыйммәтен аңлатырга кирәк, элекке гореф-гадәтләрне кайтарырга кирәк. Хәзергесе заманда балалар гаиләнең нәрсә икәнен белеп үсмиләр. Мәсәлән, әнисе әйтә, ник кияүгә чыктым икән? Кем белән сөйләшеп утырганда да баланың колагына керә. Әтисе анда, ник өйләндем, нәрсәгә кирәк иде миңа бу тормыш дигән сүз. Ә баланың ул кереп кала үзенең эчке дөньясына һәм ул уйлый башлый, димәк, миңа өйләнергә кирәкми. Әгәр дә гаиләдә әни гел акча таләп итә икән иреннән, ир малай уйлый, хатын-кызга акча гына кирәк икән, ә нәрсәгә миңа өйләнергә? Бу бер ягы булды, ә икенче ягы картлар йортына киләбез икән, гаиләләре, балалары була торып та картлар йортына тапшырылган кешеләр бар бит инде бүгенге көндә. Аларның элемтәсе бармы? Әллә алар менә шул гаилә кыйммәте булмаган аркасында, әти-әнигә хөрмәт булмаган аркасында китерелгән кешеләрме? Нисен бигрәк аянычлы хәлләр. Әйе, бар шундый кешеләр, бездә яшәүчеләр, аларның балалары да бар, ирләре дә булган һәм инде кабатлавымча, алар ниндидер сәбәпләр аркылы безгә килеп эләккән. Димәк, алар кирәкмәгән. Әйе, һәм менә тагын бер кат кабатлыйм, шул менә бу система өстендә эшләгәндә без аларның балалары белән керәбез әңгәмәгә. Мисал китереп китәсем килә, Чүпрәле районыннан безгә бер бабай килеп урнашкан ие. Яшь вакытта ул балаларына дөрес тәрбия бирмәгән дип әйтик инде. Балаларын үзе дә тәрбиядә катнашмаган, хатынын, балаларын ташлап, еракларга чыгып киткән. Бүгенгесе көндә ул Чүпрәле районына кайтып, социаль яклау бүлеге безгә китереп урнаштырды. Һәм инде күпмедер вакыттан соң без моның малаен эзләп табып, улларын эзләп табып, нәрсәдә икән проблемасын ачыкладык. Шунысына шатланабыз. Бүгенге көндә алар бер-берсен аңладылар. Без аңлауча балалары әтиләренә ачулы, әтиләре балаларына ачулы. Бүгенгесе көндә алар бик яхшы мөнәсәбәттә. Кызганычка каршы, әтиләрен алып китергә бик риза түгелләр. Ярасы калган, алар инде күптән аралашмаган кешеләр. Ниндидер сәбәпләр аркасында. Ул инде без тирән сәбәпләргә кереп китергә рөхсәтебез юк. Аңлашыла. Бер сүз әйтеп. Ялгыз тагын бер сәбәп. Әйтеп китәсем килә. Гаиләдә аерылышу булган очракта да бер-береңә карата дустанә мөнәсәбәт сакларга кирәк. Балага әти турында начар әйтергә кирәкми, әни турында начар сүз әйтергә кирәкми. Чөнки бала ике каннан яралган. Ир-ат һәм хатын-кыз. Ул ике як. Әгәр дә без ир-атны кире кагабыз икән, димәк, баланың ир ягын кагабыз. Алмыйбыз, кабул итмибез. Әгәр дә хатын-кызга ниндидер тискәре мөнәсәбәттә икән, димәк, без аның теге хатын-кыз мать материальный диләр инде аны, акча мәсьәләсе, ә ир-ат ул безнең теге иҗади һәм көрәшче. Без шуларны алып атабыз дигән сүз. Хәзрәт, инде дин ягыннан килсәк, әлеге мәсьәләгә, бигрәк тә инде менә картлык көнендә ялгыз калу дигәнгә, чын мәгънәсендәге ялгызлыкка. Бу очракта моңа ничек әзерләнеп була, ничек ялгыз калмаска мөмкин? Интернет челтәреннән ерак булырга кирәк. Чөнки интернетта күбрәк утырган саен аралашу кими. Ансы статистикада безгә күрсәтеп тора. Аннан соң инде Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи хәзрәтләренең сүзләре бар. Әгәр дә мөмкинлек булса, өйләнегез дигән. Ялгыз яшәмәгез. Гомумән, өегездә ялгыз калмагыз дигән хәдисләр дә бар. Чөнки өйдә 3 көннән артык ялгыз калсаң, анда инде синең дустың шайтан була дип тә әйтәләр. Анда шуны сораган идем сездән. Әйе. Мин аны әйтергә теләдем, мине бүлделәр генә. Менә аның дустың шайтан була дигәндә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм анда инде кеше вәсвәсәләнә башлый. Вәсвәсәләнү аркасында кирәкмәгән фикерләр, кирәкмәгән төшләр, кирәкмәгән фигыльләр китә башлый. Шуңа күрә кеше ялгыз булырга тиеш түгел. Менә сездән башлаган идек, сезнең белән төгәллек, тормыш ахырында үкенечле булмасын өчен ялгыз калмауда таяну ноктасы нәрсә булырга тиеш дип саныйсыз? кеше турында кайгырту теләге булырга тиеш. Һәм ул менә аны кечкенәдән балаларга үзара менә туганына кайгыртырга тиеш. Аннан соң әти-әнисенә, аннан соң иренә, хатынына бит инде ул. Ягъни үзең өчен генә яшәү, эгоизм ул упкынга алып бара торган юл. Шуңа күрә кешеләрне яратырга кирәк. Рәхмәт. Ялгызлар проблемасы ул бөтен дөньяга хас вәзгыять бүгенге көндә. Ләкин башка илләрдә, башка халыкларда ничегрәктер, ә менә бездә, татар халкында бу проблемага юлыкмау һәм кайчандыр аны чишү таяну ноктасы, ул әлбәттә гаилә кыйммәтләрендә ята. Нинди юл сайларга икәне, әлбәттә, сезнең эш. Әмма парлымы син, ялгызмы син, иң мөһиме тормыштан канәгать булып, үзеңне бәхетле итеп хис итү. Таяныр нокта һәрвакыт бар, шуны онытмагыз.